Хайырлы күн барыгызга. Присаживайтесь, коллеги. Утырыш Казанның физика-техник институты белгечләре уйлап тапкан җайланманы тәкъдим итүдән башланды. Ул лазер нурлары аша әзер сәнәгать продуктларының җитешсезлекләрен ачыкларга ярдәм итә. Аны тулысынча үзебездә җитештереп була. Элеккеге технологияләрдән 10 тапкырга нәтиҗәлерәк тә эшли. Тагын бер үзенчәлеге бар, аны яман шиш авыруын башлангыч стадиясында ачыклау өчен куллана алалар. Но что самое главное, что он обнаруживает рак примерно за 6 месяцев до того. Хәзерге технологияләр белән чагыштырганда безнең җайланма яман шешне 6 айга иртәрәк ачыклый. Кызганыч, мондый томографның кайбер өлешләре чит илнеке, ләкин Мәскәү фәннәр академиясе белән бу мәсьәләне инде тиздән хәл итәбез. Рөстәм Миңнехановны технологияны төрле өлкәләрдә кулланып булуы кызыксындырды. Бу композитлар белән эшләгән предприятиеләр өчен аеруча кирәкле ди. Если он определяет те вещи, которые сегодняшний Ультразвук не может определить. не определяет. Тем более сейчас мы идем серьезно на композит. Черт ее знает, что из себя представляет композит. Вообще, эта инновация, она очень будет востребована в стране. Я думаю, что мы и правительство обратимся. Шабаксар галимнәре Татарстанда торбаларны тоташтыру өчен җиңеләйтү тәкъдиме белән чыга. Аңа махсус җайланма киертелә һәм оператор компьютер аша гына эретеп ябыштыруны башлап җибәрә. Эретеп ябыштыру өчен кирәкле заманча җиһазларны илдә инде кулланалар. Аның беренче нәтиҗәләре дә бар. Әйтик, эш сыйфаты 98%ка, җитештерүчәнлек 2-3 тапкырга арткан, эш вакыты исә 30%ка кимегән. Нәтиҗәдә кирәкле чыгымнар күләме дә 2 тапкырга диярлек әзәйгән. Ускорение сварочных работ, это очень нужно. У нас большая программа по жилищно-коммунальному хозяйству будет, поэтому вот эти ваши и аппараты, и технологии, они пригодятся. Тагын бер мөһим проект җитенне эшкәртүгә кагыла. Моны су һәм электр энергиясе ярдәмендә башкарганда химик процесслар тизрәк үтәлә ди Мәскәү белгече. Җепсел ясау гомумән арзанракка да төшә икән. Киләчәктә әлеге продуктларны җеп, мамык, тухмалар ясаганда кулланып була. Это не значит, что мы даем готовый продукт. Без әзер продукт чыгармыйбыз, химиклар өчен генә җиңеләйтәбез. Әмма нәтиҗәдә бу экологиядә уңайлы йогынты ясый, җитештерүчәнлек тә арта. Электр энергиясе дә азрак сарыф ителә. Рөстәм Миңнеханов технология безнең өчен бик кирәкле дип искәртте, чөнки киләчәктә республикада техник культураларны күбрәк үстерү мәсьәләсе карала. Даже зерно надо идти на переработку, чтобы стабилизировать финансовое положение села. А если мы найдем пути по конопле, по льну, конкурентные переработки и получение нормальной маржи, это очень серьезно. Утырышта республика рәисенә нефть-газ өлкәсе өчен насослар, предприятиеләрне иминиятләштерү өчен яңартылган IT-система эшен дә тәкъдим иттеләр. Коллеги, давайте поблагодарим. Все доклады очень интересные. Директорлар советының бүгенге утырышында 5 инновация технологиясы тәкъдим ителде. Рөстәм Миңнеханов аларның һәрберсен җентекләп өйрәнергә кушты. Киләсе киңәшмә 28 апрельгә билгеләнгән. Рүзәл Шарипов, Ләйсән Саитова, Яңа гасыр каналы.